Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айза Ахмеджанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн теләп калабыз. Октябрьнең башында Россия джазына 100 ел тулды. Бүгенге тапшырыбыз шуңа багышлана. 1922 елның 1 октябрендә Мәскәүдә беренче джаз концерты булып уза. Шагыйрь, музыкант һәм хореограф Валентин Парнах яңача яңгыраган серле джаз стилендәге көйләрне Франциядә Париж клубларының берсендә ишетә. Советлар Союзына ул үзе белән джаз бенд оештырып җибәрелеп, уен кораллары алып кайта һәм үзе кебек джазга гашыйк булган фикердәшләрен туплап, барып бер ай репетицияләрдән соң тамашачыларга Гетис уку йортының театр сәхнәсендә беренче джаз концертын тәкъдим итә. Нәкъ шул көн Россия джазының туган көне буларак санала да инде. Казаныбызны юкка гына джазменнар фабрикасы дип йөртмиләр. Олег Лунстром, Виктор Деринг, Рөстәм Үтәй, Юран Шәмсетдинов, Анатолий Василевский һәм башка бик күп талантлы музыкантлар шәһәребездә яшәгәннәр һәм иҗат иткәннәр. Джаз традицияларын бүген дә дәвам итеп, мәркәзебездә джаз фестивальләре уза. Ә 16-нчы Казан музыка мәктәбе классик музыкаль белем белән бер рәттән джаз юнәлешендә дә белем бирә. Бүген студиябызның кунагы музыка мәктәбе укытучысы, композитор, башкаручы Алсу Абдуллина. Хәерле көн, Алсу, исәнмесез? Хәерле көн. Узган гасырның 40-нчы еллар ахырында шәһәребезгә Олег Лунстром үзенең музыкантлары белән килә һәм нәкъ шул вакытта Казаныбызда джаз яңгырый башлый дигән фикер йөри. Ләкин минем белүемчә бу бик тә дөрес түгел. Чөнки аңа кадәр дә кичкенә генә төркемнәр барлыкка килгән булган Казан шәһәребездә һәм алар инде азмы күпме джаз юнәлешендә музыка башкарган булганнар. Бу дөресме? Әйе, чөнки 30-нчы еллардан ук башлап безнең Казаныбызда төрле кинотеатрларда бәләкәй генә салон оркестрлары эшли башлый һәм берничә кешене әйтеп үтәргә кирәк. Алексей Тещин, трубач, аннары ул Олег Лунстром белән радиода бик күп иҗат итте, язулар яздылар. Аннары Вадим Левит, пианист, Леонид Черкасов, саксофонист һәм башкалар бик күп эшләделәр. Әйтергә кирәк, алар джаз түгел, күбрәк эстрада музыкасын уйнадылар. Әмма дә ләкин алар инде нигез салучылар дип әйтеп була. Ә инде 47-нче елда Олег Лунстром оркестры белән Казанга килгәч, алар инде безгә чын традицион американ биг бенд алып килделәр. Ни өчен американ? Чөнки ул нигезләнгән американ традициясендә. Инде 30-нчы еллардан башлап андый биг бендлар Томми Дорси, Глен Миллер, Бенни Гудман шаулап, гөрләп яңгырый иделәр. Һәм инде Олег Лунстром, аның оркестры Шанхайда оркестрларның иң әйбәте дип санала иде. Һәм инде ул безнең Казанга гына түгел, бөтен илебезгә чын биг бенд алып килде. Ә менә бу биг бенд оркестры тулы оркестрдан кайсы ягы белән аерылып тора? Беренчедән состав, ул зур состав, күп инструментлар, аннары саксофоннар, иң мөһим инструмент джазда. Минем уйламча король джазы дип әйтәләр инде бу музыка уен коралына, әйме? Инде әйтеп киткәнемчә, музыка шушы джаз юнәлешендә эшләүче традицияларны дәвам иттерүчеләр арасында сез укыткан 16-нчы музыка мәктәбе дә бар. Без анда кунакта булып кайттык. Әйдәгез тамашачылар белән бергә шунда сәяхәт итеп кайтыйк әле. Россия джазының 100 еллыгына багышлап, Казанның 16-нчы музыка мәктәбендә ай буена чаралар уза. Танылган джаз башкаручылар белән усталык дәресләре, иҗади очрашулар, концертлар оештырыла. Ай буена дип әйтүе дөрес тә булмас, чөнки әлеге мәктәп диварларында джаз стилендәге музыка ел дәвамында яңгырый. Музыка мәктәбе 1988 елда ачыла, ә 2001 елда аңа атаклы джаз музыканты Олег Лунстром исеме бирелә. Хочется отметить также особо тепло, что здесь на базе школы работают. Безнең мәктәптә Олег Лунстром белән яхшы таныш булган кешеләр эшли. Алар арасында Анатолий Василевский. Балаларга шундый шәхесләр белән якыннан аралашу мөмкинлеге бар. Шулай итеп, джаз буыннардан буынга күчә, аның тарихы дәвам итә.
Мәктәптә классик музыкаль белем белән бергә джаз юнәлешендә дә дәресләр алып барыла. Дәресләрне мәктәп укытучылары үзләренең методик эзләнүләренә нигезләнеп язылган китаплар буенча укыталар. Дети, уже будучи в старших классах, 6-7 сыйныф укучылары безнең педагоглар китапларыннан джаз тарихын укыйлар. Аның төрле юнәлешләрен айыра белергә, оста итеп джаз стилендә уйнарга өйрәнәләр. 16 музыка мәктәбе нигезендә шәһәребезнең башка бик күп музыка мәктәпләре катнашында симфо джаз оркестры да уңышлы гына эшләп килә. Бу джаз стиле белән кызыксынучы күп санлы балаларга серле, кызык һәм иксез-чиксез музыка дөньясына сәяхәт мөмкинлекләрен тагы да арттыра. Укучыларның күрсәткечләре белән дә биредә горурланыр урын бар. Казанның иң яхшы 10 музыка мәктәбе укучысы арасында 16 музыка мәктәбе шәкертләре дә бар. Михаил Забелин шундыйлардан. Яшь егет зур сәхнәләрдә чыгыш ясап өлгергән инде. Киләчәген дә музыка белән бәйләргә уйлый. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген бездә студияда Алсу Абдуллина, композитор, 16 музыка мәктәбе укытучысы. Без бүген Россия джазына 100 еллык турында әңгәмә алып барабыз. Алсу, Олег Лунстром янәшәсендә талантлы музыкантлар җыйган. Берничә исемне атап китә аласызмы? Әлбәттә. Беренчедән Виктор Эдуардович Деринг, легендар шанхайцларның берсе. Күп еллар ул безнең Казанда иҗат итте. Аның оркестры бик танылган иде. Ул инде оркестр кинематография дип аталды. Башта ул университет оркестрының җитәкчесе булды. Заманындан да Светлана Җиһанова, Нәҗип Җиһановның кызы, джаз җырлады. Аннары инде 60-нчы елларда шул салон оркестрларын кинотеатрлардагы аларны куштылар. Хәзерге заманда оптимизация дип атала инде. Һәм шулардан бер оркестр ясадылар. Аларның җитәкчесе Анатолий Голов булды, шанхаец. Аннары 65-нчы елда ул Таллинга киткәч, Виктор Деринг шул оркестрны җитәкчелеккә алды. Һәм инде күп еллар эшләде шул оркестрда. Үзенең иҗат юлын Ренат Ибрахимов башлады. Лилия Чугунова безнең танылган джаз җырчыбыз, әле хәзердә ул җырлый. Сезнең мәктәптә белем бирә? Әйе. Аннары әйтеп үтәргә кирәк Анатолий Василевскийны. Ул Казанга Архангельск шәһәреннән килде. 50-нче елларда ул Архангельскида сатып алды пластинканы. Ул булды Олег Лунстром, безнең татар композиторларын башкарды. Һәм Анатолий Василевскийга ул бик зур тәэсир калдырды. Һәм ул уйлады килергә Казанга һәм монда югары белем алырга. Аның энесе бар, Владимир Василевский, алар бергәләп Казанга килделәр һәм Анатолий Василевский Казан консерваториясына керде. Баян буенча ул вакытта әле баян факультеты юк иде. Аның артыннан ияреп, аның укытучысы килде. Безнең танылган, бөтен дөньяга танылган пианист Михаил Плетневның аның әтисе Василий Плетнев. Аннары беренче курста ук Анатолий Василевский 10 летта СССР мәдәният йортында оркестрын җитәкләде. Аннары STEM, студенческий театр эстрадных миниатюр, ансы Каида булды. Анда профессиональ музыкантлар түгел. Ул үзешчән оркестр иде, әмма ләкин алар 65-нче елда Мәскәүдә фестивальдә чыгыш ясадылар. Аннары химиклар мәдәният йортында берничә оркестрны җитәкләде. Иң танылган оркестры 2000 елда Синтез бенд дигән оркестр булды. 92 елда хәзергә хәтле ул оркестр фәнен 16-нчы балалар музыка мәктәбендә өйрәтә. Аннары инде 2011 елдан 20 елга хәтле филармоник джаз оркестрын җитәкләде. Тагын берничә кешене әйтеп китәргә кирәк. Алар арасында Георгий Рот, шанхаец. Заманында ул Свердлов исемендәге кинотеатрның
оркестрының җитәкчесе булды. Бик күп аранжировкалар ясады һәм татар музыкасына аранжировкалар ясады, татар телен өйрәнгән. Заманында Шанхайда ул Александр Вертинскийга, Федор Шаляпинга аккомпаниатор булган. Лилия Чугунова, ул безнең инде танылган джаз җырчысы. Евгений Соколов, танылган саксофонист, ул да бик күп эшләде төрле оркестрларда. Андрей Руденко, хәзерге көндә танылган пианист, композитор, аранжировщик. Рөстәм Үтәй, заманында ул Анатолий Василевскийның оркестрында саксофон партиясын уйнады. Аннары 90-нчы елларда ГТРК Татарстан эстрада симфоник оркестрын җитәкли. Ул оркестрда бик күп безнең танылган җырчыларыбыз иҗат иттеләр. Зилә Сөнгатуллина, Вафирә Гызатуллина, Рөстәм Маликов һәм башкалар. Казаныбызда бик танылган хатын-кызлар джаз оркестры бар, Фантазия исемле. Аңа инде быел 45 ел тулды. Аның җитәкчеләренең берсе Леонид Коган. Заманында ул Виктор Дерингның оркестрында уйнады. Менә бу сез атап киткән танылган кешеләргә багышлап китапларда чыккан, аларның иҗат юлын чагылдырган биография дип әйтәбез инде, менә беренчесен сез хәтта алып та килгәнсез. Кемнәргә багышланган бу китаплар? Менә беренче китапны әйтәсе килә Виктор Деринг турында, ул аның иҗат һәм тормыш юлы турында, Солнечные серенады Виктора Деринга. Аннары инде Анатолий Василевский турында берничә китап чыктылар, Маэстро джаза һәм Рыцарь свингующего времени, ансы быел чыкты. Алар бик кызык китаплар, чөнки анда безнең музыкантларыбыз турында, аларның иҗат юллары, уңышлар турында әйтелгән. Әле балалар да сезнең мәктәптә шушы китаплар буенча белем ала торганнардыр, өйрәнәләрме? Өйрәнәләр, әлбәттә. Татар композиторлары да аларга бик зур ярдәм күрсәткәннәр. Александр Ключерев, Нәҗип Җиһанов, аларны төрле яктан ничектер менә ярдәм күрсәтеп, аларга эшләргә мөмкинлекләр булдырганнар. Дөресме бу? Дөрес, әлбәттә. Безнең консерваториябыз инде 45-нче елда ачылды. Нәҗип Җиһанов беренче ректор булды. Һәм инде бик акыллы кеше буларак ул аңлады, безнең консерваториягә бик кирәк талантлы музыкантлар. Чөнки аннары үстерергә кирәк үзебезнең музыкантларыбызны. Һәм ул инде Мәскәүдән, Ленинградтан чакыра төрле музыкантларны. Ә инде 47-нче елда безгә Олег Лунстром оркестр белән килгәч, ул аларны консерваториягә ала укырга. Күп музыкантлар шул оркестрдан консерваториядә укый башлыйлар. Олег Лунстром үзе 2 бүлекне тәмамлый һәм анда ук укыта башлый. 48-нче елда Мәскәүдә постановление чыкты. Джаз халыкка кирәк түгел дигән сүз белән инде. Һәм инде музыкантлар кем кая урнашты, кемдер опера театрында эшли башлады. Олег Лунстром шунда скрипкада уйнады. Һәм инде бүтән музыкантлар кайдыр кинотеатрларда уйный башладылар, офицерлар йортында, анда төрле хәзер инде дискотекалар, элек инде шул биюләр булды. Шул биюләргә оркестрга бик еш кына Василий Аксенов йөри иде һәм инде ул үз иҗатында шул Казан турында бик күп язган иде. Аннары инде безнең композиторларыбыз, беренчедән үк Александр Сергеевич Ключерев бик күп ярдәм иттеләр оркестр музыкантларына, эш урыннарын табып, музыка язып, әмма джаз түгел, эстрада музыкасын. Аннан инде төрле концертлар ничектер үткәрә башлаганнар иде. Бик кызыклы шундый хәлләр була иде. Конференция сөйли башта, менә мондый бию бар, тигенди бию бар. Аннары теге күзен йомып кына инде әйтә, менә кайбер кешеләр алар у нас есть такие граждане, не очень ответственные, дип. Они слушают американскую музыку, и сейчас мы вам покажем, какая это музыка. Менә шундый. Шундый бер хәйләкәт тәкъдим итү булган инде. Хәйлә табып, джаз музыкасын уйныйлар иде. Менә кем акыллы шул инде аны бик аңлаган.
Менә инде 1955 елда Олег Лундстрöm пластинка чыгара. Шул пластинкада безнең татар композиторларыбыз яңгырый. Александр Ключерев татар самбысы, Сара Садыкова танго, Исмаил Шамсудинов Аккайын, Нажип Жиханов Яшел урам буенда. Композиторларыбыз менә шулай иҗат иттеләр оркестр өчен. Һәм инде әйтергә кирәк, Олег Лундстрöm үзе дә Легенда Сюмбике дигән оркестр әсәрен язды. Һәм ул әсәрне инде төрле оркестрлар башкардылар. Сез үзегез дә күп кенә әсәрләргә джаз аранжировкалар ясыйсыз. Композитор буларак та, башкаручы буларак та. Шулай да татар джазы бар дигән шундый фикер бар микән? Ул татар джазы гомумән бармы? Минем уйлавымча, татар джазы нәрсә ул? Жә русский джаз, бразильский джаз, кубинский джаз дип әйтәләр, цыганский джаз. Ул ниндидер милли үзенчәлекләр белән, әйтик, татар джазы нәрсә ул? Анда пентатоника, ниндидер милизмнар кертелгән, менә шундый джаз. Виктор Эдуардович Деринг ул әйтәдер, русча әйтеп китәм инде. Не бывает музыки, там, джаз, классика и так далее. Просто есть хорошая музыка, есть плохая. Менә ул шулай дип әйтәдер. Без сезнең мәктәптә булып, сезнең башкаруыгызда һәм шулай ук сезнең укытучыгыз башкаруында бер музыкаль әсәр сезнең аранжировкада язып алган идек. Шуны да карап китсәк тамашачылар белән. Килеп кенегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Джаз Сезгә дә рәхмәт. Бик матур музыка, шуңа да яңрасын, талантлы балалар үсеп чыксыннар үзегезнең музыка мәктәбеннән. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Исән, имин булыгыз.